Үйлерінде эшләрен төгәрләп түбән олыжының хатын кызлары Харкиш авыл мәдәният йортына җыела. Биредә хәрбиләр өчен маскировка шелтәре үрү эше оештырылган. Весиле Калимуллина иң өлкәне 8нче дистәсен ваклаучы апа яшьләрдән калышмый. Аллага шөкер, кулдан килгәнчә тырышабыз. Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз, тынычлык булсын, балаларыбыз шаулап, гөрләп уйнап үссен дип, оныкларыбыз яшибез. Шуны өмет итеп. Һәр эштә дә өлгер түбән улыжы уңганнарының кулларына күз иярми. Җитезлекләренә, җырлый эшләүләренә сокланмый мөмкин түгел. 3 сәгатьтә бер шелтәр үреп куйган чаклары да була. Зур ярдәм булсын, аларда сугыш кырларында бит бик авыр. Әле безгә монда бергә бердәмләшеп эшләү җиңел. Без монда бер авырлык монда күрмибез. Монда вакыт булганда киләбез. Берсе кисә калганнары үрә, әзер булганнарын төреп капчыкларга тутырып та куялар. Узган елның февралендә уешкан төркем 100гә якын шелтәр үрергә өлгергән инде. Тукмалар өчен авыл халкы 250 мең сум акча җыйган. Күмәк көч белән никадәр солдатка ярдәм итеп, күпме гомерләрне саклап калганнар. Беренче вакытта материалларны кишедән, сондыктан җыеп эшләдек инде. Аны кызлар кистеләр сантиметрда бергәләп. И моны станок ясаттык та үрә башладык. Шуннан бирле үрәбез. Кызлар менә монда жүрүче кызлар бөтенесе постоянно жүрүчеләр инде. Аларга рәхмәт яусын инде. Эштип тә тормыйлар, эштән кайткачта киләләр, сменалап эшләргә җыйлар, даяркалар да бар монда безнең. Илебез язмышына битараф булмаган райондашларның кулдан килгәнчә егетләргә ярдәм итәргә тырышуы зур сөенеч. Ә маскировка шелтәре кемнең дә булса гомерен саклап кала икән, икеләтә куаныч. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.